Тизден инде Шымбай фест Курчак театрлары фестивалі. Біздің театр қоршындағы Шешектер паркында ашық һавада біз тамашашыларыбыз үшін һәр көнне кич белән бушлай спектакльләр уйнаячакбыз. Монда махсус урам театрларын чакырдык. Сезнең спектакльләргә килгәндә сез бит әле монда конкурстан тыш та спектакль тәкъдим итәчәксез. Шүрәле яңа фантазия дип беләм. Бу юлсы біз үзебез конкурста катнашмаска булдык, чөнки ничектер кунак чакырып, үзеңдәшендә катнашу әзерлек Сәйрәктер. Уңайсызрак, жюриларны уңайсызрак хәлгә кую дип әйтергә. Әңгәмәләрегезнең берсендә соңгы елларда Курчак театрларында курчаксыз уйнау модага кирип бара. Бу дөрес түгел дип әйткәнсез. Димәк инде хәзерге көндә сезнең фикерегез үзгәрде дигәнсез. Курчак белән уйнау күпкә авыррак. Әгәр дә син хәлсезлектән Курчак белән ничек бу спектакльне куеп чыгарга белмәгәнлектән генә тере планда чыгып уйныйсың икән, бу бер. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. 21 июньнән 28-нә кадәр Казаныбызда 4-нче Халыкара Шымбай фест Курчак театрлары фестивале узачак. Быелгы фестивальнең төп үзенчәлеге нидә? Шәһәр халкына нинди спектакльләр тәкъдим ителәчәк? Бу хакта Әкият Курчак театрының сәнгать җитәкчесе, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Илгиз Зәйниев белән сөйләшербез. Хәерле көн, исәнмесез? Хуш килдегез. Хәерле көн, исәнмесез? Ничек кәефләрегез? Әйбәт, Аллаһка шөкер. Кәефләр әйбәт. Сезне күрүебезгә без бик шат, без рәхмәт килгәнегез өчен. Шакыруыгызга рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, әйтеп үткәнебезчә, тапшыруыбыз турыдан-туры эфирда бара. Димәк, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Илгиз әфәнде, сезнең мактаулы исемнәрегез. Шул вакытта башкарган эшләрегез бик күп. Без инде бу хакта махсус белешмәдә әзерләдек. Әңгәмәбезгә пешкәнче әйтәгез әле бергәләп, сезнең хакта иҗатыгыз турында сюжет карап үтик. Игътибар экранга. Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Муса Җәлил Дамир Сираҗиев исемендәге премияләр лауреаты, язучы драматург, Әкият Курчак театрының сәнгать җитәкчесе Илгиз Зәйни Татарстанның Аксубай районында дөньяга килә. Укучы вакытында ук беренче пьесын яза. Инде мәктәпне тәмамлаганнан соң Казан мәдәният һәм сәнгать университетына актерлык бүлегенә укырга керә. Уку белән бергә язуын да дәвам итә. Беренче курста яңа татар пьесасы конкурсында катнашып, лауреат исеме ала. Студент чакта ук Камал театр сәхнәсендә аның пьесасы буенча куелган мәхәббәт турында сөйләшик моңсу комедиясе уйнала. Илгиз Зәйни әсәрләренең зур сәхнәгә менүе әнә шулай башлана. Бүген театр сәнгате дөньясында Илгиз Зәйни иң еш кабатланучы исемнәрнең берсе. Драматургиядән тыш үзен режиссерлык өлкәсендә дә танытылган шәхес ул. Сәхнәләштергән әсәрләрен санарга алынсаң, шактый вакыт кирәк булыр. Театр әһелләре арасында хөрмәт казанган, тамашачы мәхәббәтен яулаган иҗат кешесен бәхетле дими ни дисең? Хәзер инде әйдәгез әңгәмәбезгә күчсәк тә була торгандыр. Шушы көннәрдә Казаныбызда зур театр бәйрәме көтелә дип әйтергә кирәк. Тиздән инде Шымбай фест Курчак театрлары фестивале. Хәзерге вакытта театрда да эшләр гөрләп бара торгандыр. Быелгы фестиваль менә узган елгы фестивальләр белән чагыштырганда кайсы ягы белән аерыла? Аның үзенчәлеге нидә? Biz инде һәр ничә айдан бирле фестивальне әзерлибез, чөнки фестиваль ул бер атна барса да, аны айлар буе, ярты ел, анда бер ел әзерләргә кирәк, кешеләр белән сөйләшергә кирәк, кайсы театр килә ала, килә алмый. Башта әле әйбәт спектакльләрне эзләп табарга кирәк, сайларга. Һәм булар барысы да инде ничә ай дәвамында менә театрда ул эш алып барылды. Бүген инде без менә афишалар килде, бөтен бүләкләр килде һәм театр кунакларына кабул итәргә әзер. Шулай үзебезнең төп эшчәнлегебез дә бара. Безнең менә Русалочка премьерасы инде берсе көнгә дип әйтергә кирәк.
Һәм башка киләсе сезонда уйнаячак яңа спектакльләребезнең репетицияләре ул Авыл Тагбай, тагын Серый шей, короче, һәм башка спектакльләрнең репетицияләре дәвам итә. Инде төп менә алда тора торган вакыйгабыз ул 4нче Шымбай фест Курчак театрлары фестивале Алла теләсә. Әкият Курчак театры тышкы кыйффәте белән генә дә күңелле бала чакка алып кайта сыман. Тышкы яктан гына түгел, эшендә дә әкияти мөхит хөкем сора икән. Сүз уңаеннан театр балалар өчен премьера әзерли. Киләсе яңа сезонда безнең татар телендә беренче премьера ул Туфан Миңнуллинның Авыл эте Акбай спектакле булачак. Менә шул спектакльдә миңа тәмле тамак роле туры килде. Бу бик үзенчәлекле роль. Ул төп геройларның берсе, тәмле тамак образы. Мин бу рольне уйнысымны белгәчтән соң шундый сөендем, чөнки анда уйнар әйбер бар ул образда. Ул хәйләкәр дә, ул киң кырлы образ, характерлы. Мин шундый образларны уйнарга яратам. Алай берса, бик яхшы спектакль булыр дип ышанабыз. Бүгенгесе көндә безнең инде бу спектакльгә репетицияләр башланды, җәйге ялга китер алдыннан. Тиздән булачак Шымбай фестиваленә дә зур әзерлек бара. Курчаклар, декорацияләр, репетицияләр барысы да бик мөһим. Тиздән буласы Шымбай фест Курчак театры фестиваленә әзерләнәбез. Бу да безнең өчен бик дулкынландыргыч, көтеп алган вакыйга. Чөнки мондай фестивальләр артист өчен ул бик кирәкле фестиваль. Бу безгә яңа тәҗрибә алу, үзебез өчен ниндидер яңалыклар алабыз без. Бүтән театрның сәнгате белән, иҗаты белән танышабыз. Алар безнең иҗатыбызны күрәләр. Biz инде менә аларга килгән кунакларга үзебезнең соңгы премьерларның берсе Шүрәле яңа фантазия дигән спектакльне күрсәтәбез. Бу аларга бүләк буларак, чөнки бу спектакльдә безнең татар милли мәдәниятебез күрсәтелә. Монда безнең Фәрит Яруллинның классик музыкасы, монда Курчак театры, драма театры, бию, пластика, бөтенесе бергә кушылган менә шундый бик кызыклы үзенчәлекле спектакль. Минемчә менә килгән кунакларга безнең шушындай иҗатыбызны күрсәтү ул бик матур күренеш. Без дә театрның иҗат коллективына, фестивальне оештыручыларга бар уңышлар гына теләп калабыз. Әгәр дә менә бу спектакльнең төп үзенчәлеге хакында сөйләшеп үтсәк, нинди яңалыклар көтелә? Яңалыкларга килгәндә без бу елны программаны 2-гә, хәтта 3-кә бүлдек. Аның берсе балалар өчен булса, икенче өлеше өлкән тамашачылар өчен, яки гаилә белән карый торган спектакльләр дип әйтергә кирәк. Һәм өченче өлеш ул безнең театр каршындагы Чәчәкләр паркында ачык һавада біз тамашачыларыбыз өчен һәр көнне кич белән бушлай спектакльләр уйнаячакбыз. Монда махсус урам театрларын чакырдык һәм инде үзебездән дә иң популяр 3 спектаклебезне, русча 2 спектакль, татарча Сер тотмас үрдәкне без урамда чыгып уйнаячакбыз. Алла теләсә менә. Анда Белгород театры уйнаячак, Шалы театры уйнаячак, шулай ук Мәскәүдән безгә килә Россиянең иң данлыклы марионетка остасы. Ул 2 мәртәбә спектакль цирк на нитях дип атала торган үзенең тамашасын күрсәтәчәк. Һәм Шал театрын әйттем. Һәм безнең бер яшь егетебез Казанда яшәп, Хабенский студиясында укый торган Илья Салин, ул анда Курчак бүлегендә белем ала. Үзәл ул мәктәп укучысы. Һәм аны менә ул бик оста җегет, үзе курчаклар ясый, үзе сценарийлар яза, үзе ул курчаклар белән уйный. Һәм без аны да шунда тамашачыларга тәкъдим итмәкче булабыз. Инде профессиональ театрлар белән бер рәттән ул да урамда чыгыш ясаячак. Бу инде мастер-класс рәвешендә була, шулай бит? Мастер-класс ансы айрым мастер-класс булачак. Бу җегет ул аның эстрада номерлары кебек, курчаклар белән номерлары бар. Шуңа күрә ул сәхнәдә, урамда чыгыш ясаячак. Менә сезнең спектакльләргә килгәндә, сез бит әле монда конкурстан тыш та спектакль тәкъдим итәчәксез. Шүрәле яңа фантазия дип беләм. Әйе, без гадәттә менә бу елны бу инде 4нче фестиваль, 13нче елдан бирле фестиваль барлыкка килгән. 13нче елда менә 3 мәртәбә үткән, бу ел инде 4нче мәртәбә.
Һәм безнең театр конкурста элек катнашкан булса, бу елсы без үзебез конкурста катнашмаска булдык, чөнки ничектер кунак чакырып, үзеңдә шунда катнашу әзерәк Сәеррәктер. уңайсызрак, жюриларны уңайсызрак хәлгә кую дип әйтергә кирәк, чөнки алар хуҗаларны ничектер билгеләп үтәргә кирәк сыман. Шуңа күрә без үзебездән спектакльне менә урамда 3 спектакльне тамашачыларга конкурстан тыш былай күңелле кәеф булсын өчен уйныйбыз. Инде килгән кунакларыбызны озатканда ябылу тамашасы урынына без үзебезнең Шүрәле яңа фантазия спектаклен ул инде фестивальдә катнашучылар өчен генә, кунаклар өчен генә булачак. Махсус күрсәтелә. Махсус күрсәтеләчәк. Чөнки безнең тамашачылар аны репертуарда сезон дәвамына карый алалар иде һәм монда инде кунакларыбызны айрым шулай матур итеп озатасыбыз килә. Фестиваль тәмамланганда Алла теләсә. Менә әлеге спектакльгә килгәндә, монда бит инде төп рольдә курчаклар түгел, артистлар үзләре. Менә бу спектакль конкурс шартларына, аның форматына туры килер идеме? Яисә инде бар тик курчаклардан торган Юк, спектакльләр генә. Курчак театрының бүгенге көндә Курчак театры ул бик киң. Монда мәсәлән анда гел Курчак кына булырга димәгән. Анда кеше үзе чыгып та уйнарга мөмкин, Курчак булырга мөмкин. Яки ул гомумән ниндидер Курчак түгел, әйбер мәсәлән анда белмим, анда менә бу кәгазь бите булырга мөмкин Курчак. Анда сәхнәдә нәрсә селкенә ала, безнең өчен ул барысы да артист. Шуңа күрә Курчак театры шикләнмәгән үзенең үсештә, эзләнүдә. Шүрәле яңа фантазия спектакленә килгәндә, бу спектакль синтез, монда тере планда гына артист үзе чыгып кына уйный дип әйтеп булмый. Бу хореография, драма һәм Курчак театры синтезы, анда барысы да бар һәм барысы да җитәрлек дәрәҗәдә профессиональ рәвештә эшләнде дип саныйбыз. Аннан соң сез әңгәмәләрегезнең берсендә соңгы елларда Курчак театрларында курчаксыз уйнау модага кирип бара. Бу дөрес түгел дип әйткәнсез. Димәк инде хәзерге көндә сезнең фикерегез үзгәрде дигән сүз. Юк, үзгәрмәде. Ул Курчак белән уйнау күпкә авыррак. Әгәр дә син хәлсезлектән Курчак белән ничек бу спектакльне куеп чыгарга белмәгәнлектән генә тере планда чыгып уйныйсың икән, бу бер. Әгәр дә инде син сәнгати фикерләреңне менә шул юл белән ачып бирергә мөмкин дип саныйсың икән, бу инде сәнгать таләбе икән, бу инде башкача. Бу башкача. Бу без ниндидер Курчак ясарга вакытыбыз булмаганнан, яки безнең артистлар Курчак җырта белмәгәннән түгел, яки инде минем драмада гына эшлисем килгәннән. Күпчелек ул Курчак театрларында бөтен Курчак театр режиссерларының үзләренең драмада да эшли алмау комплексыннан киләмәгә калса, шуңа күрә үзең чыгып, нәрсәдер биеп, җырлап керергә җиңелрәк тоела аларга. Шуңа күрә алар Курчак белән эшләү, ул монда техникасын ул бик авыр әйбер. Безнең мин килгәч тә чыккан спектакльләрне санасаң, ул инде хәзер 20дән артты, 25 спектакль чыкты. Шүрәле яңа фантазия шулар арасында бердән-бер спектакльдер, анда тере килеш чыгып артистлар уйный торган. 25 спектакльнең бәлки 1-2сендә бардыр, ләкин ул кирәк иде, сәнгать чарасы буларак кирәк иде. Калганда сез артистларны күрмәячәксез. Менә яңадан афишага әйләнеп кайтсак, үзегез көтеп алган спектакль бармы монда? Аерып әйтә аласызмы берәрсен? Монда мин кунак итеп барсында чакыргачтан, кайсындыр айыру дөрес булмас ул. Гадәттә бит инде фестивальләрдә төп кунаклар да була. Үзебез хедлайнер, безнең алай хедлайнер дип айрым атамасак та, шулай да безнең инде Россиянең иң төп Курчак театры, ул Образцов театры безгә кунакка килә һәм алар фестивальне ачып җибәрә. Иң бәләкәйләр өчен Снеговик дигән, Кар бабай дигән спектакль белән алар башлап җибәрәләр. Берсен фестиваль тамашачысы өчен уйный, икенчесен инде билет сатып тамашачыга уйнаячаклар. Барысында мин кемнәр балалары бар, балалар өчен булган спектакльләргә килергә чакырып калыр идем. Чөнки дөрестән дә менә бу спектакльләр алар ничтер саф һәм чын балалар өчен куелган спектакльләр. Монда инде чын профессионаллар, зур мәгънәсендә профессионаллар
һәм көчле сәнгать әсәрләре булган спектакльләрне генә сайладык без. Ул инде сыналган спектакльләр. Шулай ук кем үзенә өлкәннәр өчен театр, курчак театрын ача башлаган икән, яки әле белми икән, андый бер бар икән, безнең спектакльләрне күрмәгән булса, монда инде шулай аларның мөмкинлекләре булачак. Төрле рәвештә, мәсәлән, Шыңгыз Айтматовның әсәре, бу безнең татар халкына бигрәк тә якын автор, яртылаш татар авторы. Шулай ук бик инде ниндидер кискен, бәлки куркынычрак та спектакльләр яраткан кешеләр булса, ансы Королева красоты из Линейны дигән Мартин Макдонах, бу Ирланд авторы, иң популяр авторларның берсе, бүгенге көн Шекспиры дип атарга мөмкин. Шулай Достоевский, Кроткая, яки Лермонтов классиканы яраткан кешеләр Белоруссиядан килә, Лермонтов белән Демон уйныйлар. Һәм инде повесть временных лет, бу летопистан барлыкка килгән спектакль, төрле спектакльләр бар һәм кызыксынган кешегә карарга кызык әйберләр булыр дип. Димәк, инде һәркем үзенә кирәген таба ала, шулай бит. Менә номинациялар турында сөйләшүебезне дәвам итсәк. Бу нинди номинациялар? Монда һәр театрда бүләкләнәчәкме, әллә инде конкурс булгач иң-иңнәре генәме? Конкурс булгач билгеле, анда бөтен кеше, бөтен катнашучы да бүләкләнеп бетә алмый инде, ул аннарсын конкурс булмый. Аннарсын ярыш булмый, бөтенесе җиңсә. Ләкин бу сәнгать чарасы, монда ничектер аны бар бәйрәм итеп кабул итәбез, кабул итәргә тиешбез, ким дигәндә. Курчак театры бәйрәме. Шуңа күрә, монда иң әйбәт артист, иң әйбәт икенче план рольны башкаручы артист, иң әйбәт режиссер, композитор бар курчак театрларында, шундый номинация, композиторга аерым игътибар курчак театрында. Шулай иң әйбәт рәссам, иң әйбәт спектакль. Менә шундый номинациялар, һәм кирәк дип санаганда жюри тагын үзенең номинациясында кертергә мөмкин. Шулай тагын аермалы буларак башка фестивальләрдән без керттек жюри гына түгел, безнең бар тагын мәдәни күзәтүчеләр фестивальның. Бу инде без төрле матбугат чараларына, Татарстан төрле матбугат чараларына мөрәҗәгать итеп, үзегезнең мәдәни күзәтүчеләрегезне җибәрегез дип тәкъдим ясадык, һәм шуның кайберләре ризалашты, һәм алардан шулай Татарстанның матбугат чараларында хезмәт иткән мәдәни күзәтүчеләрдән аерым диплом булачак. Кайсыдыр спектакльгәме, театргамы, артисткамы, режиссергамы, алар инде үзләре сайлыйлар. Димәк, монда барысы да гадел булыр дип көтелә. Шулай дип уйлыйбыз. Ким дигәндә без анда кысылырга җыенабыз. Шуңа күрә без үзебез конкурстан чыктык та. Жюриларга килгәндә, монда инде иң мәртәбәле театр тәнкыйтьчеләре чакырыладыр. Жюри билгеле ул инде күп белгән, күп күргән һәм аерым спецификасы булган, мәсәлән, курчак театрының нәрсә икән аңлаган кешеләр булырга тиеш. Шуңа күрә монда безнең иң мәртәбәле кешеләр, шәхесләр дип әйтергә кирәк, сайланылды. Глазунова, Татарстаннан Нияз Раухчиламов, Спешков, безнең иң Екатеринбургтан, бу Урал зонасында курчак театрлары белгеч арасында иң әйдәп баручы белгеч дип әйтергә кирәк. Шулай Анна Казарина, ул Мәскәүнең областной театрында эшли, һәм Петербургтан Керенская. Мин фамилиялап истә калдырам. Шуңа күрә исемнәре, отчестволары белән әйтмәм. Иң мөһиме әзерлек югары дәрәҗәдә. Менә әңгәмәбезнең башында мастер-класслар дип әйтеп үттек. Бу инде театр артистлары өчен генәме, әллә инде теләгән һәркем килеп катнаша аламы? Мастер-класс, безнең Петрушка буенча мастер-класс булырга тиеш. Алла теләсә, бу менә бродячий вертеп дип аталган театр. Мәскәүдән алар 3 кенә кеше һәм гомер буена 80нче еллардан бирле алар инде өлкән кешеләр, алар менә урам театры белән шөгыльләнәләр. Бу Петрушка, күргән булсагыз, элекке заманнарда ярминкәдә менә анда 18нче, 17нче, 16нчы гасырларда ничек булган, алар бөтен шул истәлекләрне җыеп, ниндидер анда кемдер язып калган хатирәләрне җыеп, шул традицияләрне бөтенесен туплап, үзләренең театрларын барлыкка китергәннәр һәм алар шул вакытларда ничек уйналган, без шулай уйныйбыз дип дәгъва кылалар.
Һәм алар безгә килгәннәр, кыш көне безнең артистлар белән мастер-класслар үткәргәннәр, безгә бик ошады, безгә бик кызык ул Петрушка, һәм шуңа күрә без аларны кабат чакырдык, инде тамашачыларыбыз да күрсен дип. Менә урамда алар чыгыш ясаячак 2 тапкыр. Аларның үткәргән мастер-класслары ул инде ул аерым профессиональ һөнәри кызыксыну гына уятырга мөмкин дип саныйбыз һәм шуңа күрә фестивальдә катнашучылар гына анда булачак. Димәк, инде бик мәгълүмати фестивальдә көтә икән безне. Менә үзегез бу фестивальдән ниләр көтәсез? Нинди нәтиҗәләргә ирешәсегез килә? Беренчедән, бу фестиваль бөтен шәһәребезгә һәм республикабызга бәйрәм булсын иде дип тырышабыз һәм инде шулай булыр дип өметләнәбез. Икенчедән, билгеле бу үзебездә ниндидер үзебезнең һөнәребездә үзебезгә ниндидер яңалыклар ачырбыз, әле без белмәгән, без алай эшләп карамаган юллар да бар икән, күрербез дип өметләнәбез. Һәм аерым алганда Курчак театры өлкәннәр өчен дигән юнәлешне безнең тамашачы тагы да якынрак аңлар, кабул итер һәм инде үзебезнең спектакльләргә дә башкачарак күбрәк җири башларлар дип өметләнәбез. Һәм төп өметләребез шул, безнең спектакльләрне әйбәт кабул итсеннәр иде һәм инде бу театрыбызга бәйрәм булсын иде, төп хыялыбыз шул. Менә үзегезгә килгәндә, бу инде ниндидер илһам чыганагыдыр да. Әйтик, киләчәккә иҗат итү өчен. Бу төрлечә бәяләргә мөмкин. Беренчедән ул илһам, икенчедән ул безнең командабызга, безнең орг комитетка, театрыбыз эчендәге хезмәткәрләргә сынау. Бу без менә мондый форматта эшли алабыз микән, без булдыра алып чыга алабыз микән, безнең бердәмлегебез җитә микән. Бу шул яктан да безгә сынау һәм аны үзебезнең команданы шулай сынап карыйсыбыз килә. Анысы да бар. Һәм инде гомумән театр, Курчак театры мөгамәләне үзгәртү, ниндидер игътибарлырак итү җәмәгатьчелекне. Илгиз әфәнде, шуның белән инде безнең тапшырыбыз үзенең ахырына да якынлашып килә. Сезгә тапшырыбызга килгәнегез өчен зур рәхмәтебезне белдерәбез. Алга таба да уңышлар, яңа идеялар телибез. Фестиваль гөрләп үтсен дигән теләктә калабыз. Амин. Рәхмәт, көтеп калабыз барысын. Сау булашабыз. Сез Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыруын карадыгыз. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.